Жарты КамАЗ шебенкі салдылар, шуның арқасында ғана bu әзірек ямылар жайланды. Kamil İğlamov Salmanşa bistesinde diste yıllar yaşayan ve tigiz yolunu gına көргенім yok deyip машинасында ергенде asты көп vaqtda tüpke diye iken. Bunda yazlıkta jarlik bulmay. Потому что hazır tege şebенкі bilen salıp kumdiler qarazirab jaup kitkеш qarqatып әзірек тигизләнде yazlıkka bilmem нәрсе булар. Бик начар машиналар ватылалар, пробкалар була, иртән кич белән чыгарга булмый моннан. Monusuydu Qulğali uramından Salmanşa bistesine kırı yolu birde yaşamışlar. Şıqır-şaqırdan tamam toyğaş xalq kontrolüne yazalar. Garizanı 600 kişi xuplap çığa uzgan yılının martında yolunu tüzüklendireler. Элек бөтенләй җир булмый пробкалар. 2 сәгать торалар, 2 сәгать ярым. Пробок на этом участке стало меньше. То есть дорога широкая, хорошая стала. Uzgan yıl xalq kontrolüne 32 min müracaat kile. Xarvay parkında hazır bağlar meydançığın tanırlıq tügüle Tataristan uramında pandus urnaştıralar. Atar bistesinin Kalinin uramında yaqtılıq sistemisi qoyula. Тик шишелмичә калган гаризалар да шактый. Һәр 4-нчесе күләгәдә кала. Гаризаларның үтәлмәү күп вакытта билгеле бер сәбәпләргә бәйле. Мотивированные отказы как Койшагында төрле мөрәҗәгатьләр кабул итәбез. Теге яки бу урында светофор куюны сорыйлар. Ләкин юлда транспорт ашкыны җитәрлек булмагач, аны махсус комиссия кире кага. Халык контроль системасы Татарстанда 2012 елдан бирле эшли. Шушы вакыт içində казанлылардан 150 мең шикаят килә, шуның 88% уңай хәл ителә. Руслан Хусандинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.